Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, театр сөюче дуслар. Менә инде безнең театрыбыз 88нче сезонын ачып җибәрде. Ул әлбәттә безнең Кәрим Тинчуринның туган көне 15 сентябрьдә һәр ел ачабыз. Ул көнне без Кәрим Тинчурин күмелгән урынга барып чәчәкләр салабыз, истәлекләр яңартабыз, дугалар кылабыз. Быелгы сезон ачылуыбыз бигрәк тә әһәмиятле. Быелгы сезоныбыз Кәрим Тинчурин исемендәге 10нчы халыкара заман милли драматургия фестивале белән ачылып китте. Ул 15 сентябрьдә дәрәҗәле театрларны, кунакларны кабул иттек. Һәм бу көннәрдә безнең театрыбыз гөрләп торды, зур дәрәҗәдә фестиваль узды. Бүгенге көндә инде әлбәттә тамашачылар өчен безнең театр заллары ачык, сәхнәләрдә гөрләп спектакльләр бара. Шулай ук театрның музее да үз эшчәнлеген дәвам итә. Музейга килгәндә, музей безнең инде спектакль алдыннан да, антрактта да тамашачыларны кабул итә. Без экскурсияләр уздырабыз, мәдәни, тарихи экскурслар, әдәби мәдәни экскурслар уздырабыз, төрле чаралар, очрашулар, кичәләр уза музейбызда. Һәм театр тарихында якты эз калдырган шәхесләребез һәм артистларыбызга багышланган искә алу кичәләрдә уздырабыз. Шулай юбилейлар, төрле проектларда эшлибез. Һәм музейда шулай ук яшь үзенчәлегенә карап төрле квизлар, викториналар уза. Музейда шулай ук чит илләрдән килгән, Россия күләменнән килгән туристларны да кабул итәбез. Кыскасы, театрыбыз гөрләп тора. Шушындый татар театрына нигез салучыларның берсе. Талантлы режиссер, данлыклы драматург, талантлы актер Кәрим Гали улы Тинчурин исемен зур горурлык белән йөртәбез, иҗат итәбез, хезмәт күрсәтәбез халыкка. Инде менә бүген без шундый матур очрашуда, Сөнмәс йолдыз яктысында проект кысаларында очрашу бара. Бу проект инде безнең 3 ел элек тормышка ашкан иде. Проект кысаларында безнең күп кенә сәнгать әһелләре, театр белгечләре, әдипләр, язучылар катнашты. Бүгенгесе бигрәк тә үзенчәлекле. Бүгенге очрашу безнең онлайн форматта барачак. Безгә бик хөрмәтле кунак килде. Хәзер инде мин сезне таныштырып үтәм, хөрмәтле тамашачылар. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре, Кәрим Тинчурин тормышын һәм иҗат эшчәнлеген тирәнтен өйрәнгән шәхес, һәм аңа багышлап китаплар чыгарган шәхес Хадиев Ирек Габдуллаев улы бездә кунакта. Хәерле көн. Хәерле көн, Ирек әфәнде, исән сау гына килеп җиттегезме? Исән сау, Аллага шөкер. Безне әңгәмәне караучы барлык тамашачыларга да хәерле көннәр телим. Амин, шулай булсын. Бик зур рәхмәт шушы очрашуга вакыт тауып килгәнегез өчен. Инде менә бу очрашу бүген безнең әлбәттә Кәрим Тинчуринның тормыш юлы һәм иҗатына багышланыр. Сез чыгарган китаплар турында сөйләшербез. Сез бит инде шулай ук халыкка мәгърифәт нуры, аң белем бирү өлкәсендә республикабызның милли китапханәсендә эшлисез, халыкка хезмәт күрсәтәсез. Бу инде әлбәттә зур хезмәтләрнең берсе. Шулай ук инде сез язучыларның тормыш юлы, иҗаты белән танышасыз, өйрәнәсез. Бу бер әмнә шушындый дәрәҗәле, саллы китапны, тирән эчтәлекле китапны, халыкка файда бирә торган китапны чыгару теләге сездә кайчан туды? Һәм кемдер үтәрдеме сезне? Нинди чыганакларга таянып эш иттегез? Кемнәргә мөрәҗәгать иттегез? Кайларга бардыгыз? Кемнәр белән аралаштыгыз? Сүз сезгә, рәхим итегез. Ничек дип әйтим? Татарның күренекле мәшһүр шәхесләренә багышланган менә шушындый китаплар чыгару идеясе ул инде әүвәлдән үк килә торган идея. Моның белән татар телен һәм мәдәниятен саклау мәсьәләләре белән шөгыльләнә торган
жыйын фонды шөгыльләнде. Жыйын фонды менә шушындай китаплар чыгарып килде. Ул инде 2000 елларның башларыннан ук күренекле мәшһүр шәхесләргә багышланган китаплар чыгып килгән иде. Башта алар Рухият нәшриятында чыкты, аннары менә Жыйын фонды бу эшне яңадан күтәреп алып дәвам итте. Моңа кадәр менә Тинчурин китабына кадәр чыккан берничә китапны төзүдә, нәшриятка әзерләүдә миңа катнашырга туры килде. Мәсәлән, Газиз Губайдуллин, Гали Рәхимгә багышланган китапларына имәм, башка китапларга да материаллар туплаганда ярдәмләшергә туры килде. Шуңа күрә менә бу Кәрим Тинчурин китабын басмасын нәшриятка әзерләүше ул минем теләгем булды дип кенә әйтә алмыйм. Бу фонд белән, Жыйын фонды белән хезмәттәшлек иткәч, һәм инде үзегез дә әйтеп уздыгыз, Татарстан Республикасы милли китабында эшләгәч, анда бит инде безнең мәдәниятыбызга, әдәбиятыбызга, әвәлге тарихыбызга кагылышлы чыганаклар бик күп. Менә нәкъ шушы чыганакларга да якын кеше булганга күрәдер күрәсең, һәм инде гарәп графикасын, гарәп язуында укучы кеше булганга миңа бу мәсьәләдә мөрәҗәгать иттеләр. Һәм Кем мөрәҗәгать итсә, әйтсәгез иде. Хәзер түгел генә кем икәнен әйтә алмам, әмма без кулга кул тотынышып, үзара килешеп, аңлашып эшләдек Татарстанның халык язучысы, мәшһүр әдибебез Рабит ага Батулла белән. Инде күпләр белә, Тинчуриннар гаиләсенә кагылышлы булган бик күп мәгълүматтан, архив чыганакларыннан, хәтта әйберләрдән барсыннан да менә хәбәрдар кеше бит инде улаймы, барсын да белә торган мәсьәләдә дигәндә бик күпне белә кеше. Аның белән эшләү миңа бик җиңел булды. Ул мин күбрәк менә шушы анда сакланган, аның шәхси архивында сакланган әйберләрне һәм китапханә фондларында, музей фондларында, архивларда сакланган әйберләрне менә шушы бүгенге көн укучысы аңлый торган шрифтка, татар кириллицасына күчерү белән шөгыльләндем. Аларга инде ниндидер аңлатмалар, комментарийлар бирү белән әйме, ниндидер ачыкланып бетмәгән урыннарын ачыклау белән шөгыльләндем. Әлбәттә, бик күп мәсьәләләрне Рабит абый белән берлектә киңәшләшеп, фикергә килеп, менә шулай эшләргә туры килде. Шуңа күрә әйткәнемчә, бу ниндидер түгел, бу ниндидер бер язмыш кушуы булып чыкты кебек инде. 2010 Әлбәттә, булмаса эшләп булмый. Риза булдым, әлбәттә, 2009 елдан башлаганбыздыр дип хәтеремдә. 2010 ел дәвамында эшләдек, тәмле 2011 елда бу китап нәшр ителде һәм җәмәгатьчелек тарафыннан шактый ук әйбәт каршы алынды. Укыдылар, таныштылар, аның презентацияләре дә үткәрелде. Әле дә булса бу китап турында уңай фикерләрне ишетергә туры килә. Әмма Тинчурин кебек шундый киң масштаблы, зур масштаблы, бой иҗатлы шәхеснең тормыш юлына кагылышлы бөтен мәгълүматны да, иҗат үрнәкләрендә гәрчә шактый ук калын китап булса да, бөтенсендә аңа сыйдырып та бетереп булмады. Тинчуринга кагылышлы иҗатына кагылышлы әйберләр һаман табыла тора. Сезнең музейга күчә, безнең китапханәгә дә керә, башка урыннарда алар тулылана, ачыклана, тәрҗемә ителә һәм алга таба да бу китап соңгысы булмас һәм ул булмады да. Мин бераз соңрак Тинчуринга бәйле чыккан яңарак китаплар турында да телгә алырмын. Менә безнең шулай башланып киткән иде. Рәхмәт сезгә, шундый бәт итеп, тулы итеп җавап бирдегез. Менә шушы китапны чыгарганда туган якларына, Пенза якларына бармадыгызмы, барга туры килмәдеме? Без башта әлбәттә текст өлеше белән эшләдек. Текст өлеше дип әйтгәндә үзенең иҗатыннан да үрнәкләр, аның турында язылган әйберләр дә бар бит инде. Төркия турында хронологик бер сәхифәдә ясадык бит инде, фәнни мәкаләләр дә керде. Аның хөкем ителүе белән бәйле чыганаклар да керде. Библиографиясын эшләдек, үзенең басылып чыккан әйберләрнең һәм аңа багышлап чыккан әйберләрнең дә библиографиясын эшләдек.
Менә бу китап бит инде традиция буенча, гадәт буенча рәсемнәр белән, фотолар белән бизәлеп чыга. Әйме, дөрес, Казан шәһәрендә дә шактый күп фотоларын таптык без. Әмма барыбер бу китапка Тинчуринның туган якларын сурәтләгән кайбер фотоларын да кертәсебез килде. Шуңа күрә рәссам, рәссам Шамил абый Насиров белән безгә шушы Тинчуринның туган якларына сәфәр кылырга туры килде. Без ул вакытта монда 2 куянның койрыгын тоттык дияргә була. Без булдык Хади Такташның туган авылында Сыркыдыда һәм менә Тинчуринның да туган авылында булдык. Ничек дип әйтим? Бик каршылыклы хисләр туды. Каршылыклы хисләр анда шул Хади Такташка бәйле рәвештә дә һәм Тинчуринның да авылын күреп, андагы хәл-халәтне, авылның инде шул вакыттагы менә 2010 елдагы торышын талып калган шулай бит. Бик борчулы, күңелсез хисләр туды. Дөрес, без анда ниндидер бик күп санлы һәм шаккатарлык матур, ахитәрлек фотолар да алып кайттык дип әйтә алмыйбыз. Ләкин мондый күренекле шәхес, мәшһүр шәхес туган, анда ничә балачак вакытларын уздырган авылның урамнарында йөрү, ул басып йөргән эзләрдән, сукмаклардан йөрү, ул барыбер ниндидер күңелләрне дулкынландыра торган хисләр тудырды. Зиратта әйтәсем килә, зиратта бик күп Тинчурин фамилияле шәхесләр җирләнгән, аларын да күрдек. Тинчурин исемен йөртә торган урам бар бу авылда. Анда әле башлангыч мәктәпнең бинасы бар иде һәм ул башлангыч мәктәп бинасының диварына такта куелган, истәлекле такта да куелган. Әйтәм бит, бер яктан менә ниндидер дулкынландыргыч, икенче яктан бик борчулы хисләр белән кайтырга туры килде. Рәхмәт. Менә чынлап та сез әйттегез инде архив документлар дип инде без дә музей хезмәткәрләре инде менә шушы шәһәребезнең архивларында булырга туры килде. Бу китапта кулга алыну документлары күп кирмәгән, шулай бит. Әмма менә бездә шунысы инде без шәһәр архивларында булып кулга алыну документларын үзебезнең музейга тупладык. Бүгенге көндә копияләре безнең музейда бар. Анда комиссия тикшерүнең әсәрләрен барсы да бездә саклана бүгенге көндә. Бер китапка гына барыбер сыйдырып битереп булмый. Киләчәктә менә шуларның да бөтен мәгълүматларын бу китапка кергәннәрен кабатламыйча, нәкъ менә шул яңа әйберләрне туплап алга таба яңадан яңа басмалар да нәшер ителсен иде дигән теләк бар. Амин, шушы теләктә калыйк. Менә шушы бу китап бит инде 2 телдә чыгарылган, Иргә әфәнде. Бик уңайлы, башка милләт кешеләре дә рәхәтләнеп укый, таныша, өйрәнә ала Кәрим Тинчурин иҗатын. Менә без шушы китапны бик горурлык хисләр белән гастрольләргә барганда алып барабыз, бүләк итәбез. Һәм инде шулай ук менә фестивальләргә безнең бит инде төрле милләт театрлары катнаша, шулай бит. Анда режиссерлар бик кызыксына Кәрим Тинчурин иҗаты белән. Без аларга да менә шушы китапны горурлык хисләре тоеп бүләк итәбез. 2 телдә булуы да бик әйбәт. Менә шунда сорау туа. Русчага тәрҗемәне үзегез эшләдегезме? Без монда төп өлешләрен генә 2 телдә бирдек. Бу мәкаләләр, аннары аңа багышланган мәкаләләр, башканында хөкем эше турындагы материаллар, алар моңа кадәр нинди телдә язылган булсалар, без аларны тәрҗемә итмичә шул телдә бирдек. Мәгълүматлар дөрестлеге, кирәкле мәгълүмат татарчада, татар телендәге мәкаләләрдән дә, рус телендәге мәкаләләрдән дә табырга мөмкин, әмма алар берсен-берсе сүзгә сүз кабатланган тәрҗемәләр түгел. Рәхмәт. Менә Батулла, Рабит Батулладан архив алдыгыз дисез бит инде, шулай бит. Менә бездә инде еллар барышында Рабит ага белән күп очрашулар уздырабыз. Без аны үзебезгә гел кунакка чакырабыз. Ул килгән саен безгә архивны тота килә. Менә күптән түгел шушы бинокльне бүләк итте ул безгә. Быелгы сезонда шунысы сөенечле. Ул безгә сезон ачылган көнне, фестиваль ачылган көнне сәхнәгә чыгып бер чемодан архивны бүләк итте. Бу әлбәттә бик сөенечле, бик шатлыклы хәбәр. Бу архивта инде әлбәттә пьесалар,
Аннан соң документлар, фото сүрөтләр, фото рәсемнәр бик күп. Шул фото рәсемнәр арасында әле мине бик сөендергәне менә без бит инде беренче иҗат эшчәнлегебезне Кәрим Тинчуринның Булат бабай семьясы белән ачып җибәргәнбез. Архивыбызда безнең бары бер фото сүрәт иде, фото рәсем иде. Мин шушы архив белән танышканда, анда Булат бабай семьясыннан да фото сүрәтләр килеп чыгуга бик сөендем. Һәм инде шулай ук менә без бит инде шушы Тинчурин исеменең зурлыгын, бөеклеген тотуда зур эшләр башкарабыз. Әлбәттә, бу безнең изге бурычыбыз. Шушындый шәхеснең исемен йөртәбез икән, без әлбәттә бу бөеклекне сакларга тиешбез, дәрәҗәсенә төшермәскә тиешбез. Безнең бит инде менә күптән түгел генә инде берничә ел элек театр фойесында бюст ачылды. Аннан соң инде шәһәрбез паркына аның исеме бирелде. Баштан инде таш куелды ул паркка. Бу ел шунысы сөенечле булды. Март айында анда да бюст ачылды. Менә шундый зурлыклар белән алга барабыз. Һәм нәрсә әйтәсе килә? Менә бу архивта тагын портретлар килеп чыкты. Фотографияләр, үзе төшкән фотографияләр. Менә бу бюстларны ясаганда без аның шундый оригинал төп нөсхәләрен таба алмадык фотографияләрнең. Соңлап кына менә Рабит агадан безгә килеп эләкте. Менә Гадәттә шулай була инде ул. Ниндидер зур эшне башкарганнан соң да ниндидер өстәмәләр барыбер килеп чыга. Минем теләгем бар инде менә бу әйберләрне сез үзегез дә бик зур белгеч бу мәсьәләдә ниндидер фән кешеләрен җәлеп итәргә туры килсә, гарәп язуын укыганда ниндидер кыенлыклар килеп чыкса, документларын тәрҗемә иткән вакытта һичшиксез фән кешеләренә дә мөрәҗәгать итү кирәк дип саныйм, чөнки бу эшнең фәнни югарлыгы да булырга тиеш. Фәнни югарлыкта да булырга тиеш. Нары китаплар әзерләгән вакытта да ул бик җиңел була. Менә шушы әгәр дә ул чын, дөрес, ялгышмыйча тәрҗемәләр эшләнгән булса, кириллицага дөрес күчерелгән булса, аларны инде китапка кертеп җибәрү ул хәтле катлаулы да түгелдер дип уйлыйм. Менә әйтәсе бит әле бүләк итәбез дип әйме. Һәр бер кешегә дә бит менә мондый калын китапны бүләк итеп тә булмый. Җиткереп тә булмый. Киләчәктә бер кечкенә буклетлар, аның иҗатының аерым бер өлешен чагылдыра торган кечкенә буклетлар яки менә шу архивын гына аерым гына архивына багышланган берәр буклетлар да чыгарып, аларында менә шулай бүләк ителсә, Тинчурин исеме, шәхесе, иҗаты татар дөньясы белән генә чикләнмичә, ул башка милләтләр, башка халыкларның да рухи дөньясын баетыр иде. Дөрес әйтәсез инде. Бу турда уй-фикерләребез бар. Алла буйса, алга табан тормышка ашыр дигән теләктә калыйк. Һәм менә сез әйттегез бит, сәнгать кешеләрен җәлеп итәргә, төрле иҗат кешеләрен җәлеп итәргә менә шундый кызыклы сораулар белән мөрәҗәгать итәләр. Кәрим Тинчурин нинди әсәрләрне татарчага тәрҗемә иткән? Менә шул турда сез безгә әйтсәгез иде. Менә минем кулымда Хан кызы, менә әле генә бүләк иткән архивта Зәңгәр Палас Хан кызы. Әйдәгез, сүзне сезгә бирик әле. Сез әйткән, мин дөрес әдәбият белгече дә, драматургия белгече дә түгел. Әмма ләкин бу Тинчурин иҗаты белән таныш кеше буларак, китап төзүчеләрнең берсе буларак, бу турыда беренче сүз әйтә алырмын дип уйлыйм. Кәрим Тинчурин ул тәрҗемәче түгел. Ул турыдан-туры тәрҗемә белән шөгыльләнмәгән. Ул иҗатчы. Шуның өчен дә менә бу берничә әсәрен, драма әсәрләрен телгә алырбыз без аның әйме. Беренчесе инде Хан кызы турандык. Икенчесе Зәңгәр Палас. Аның аннан башка да берничә пьесасы бар. Алар турыдан-туры тәрҗемәләр түгел. Алар авторлаштырылган тәрҗемәләр. Ул кемнәрнеңдер әсәрләрен кулланган, файдаланган, ләкин анда менә мәсәлән шигъри текстлар мол, алар барсы да Тинчуринның үз иҗаты. Ул анда үзенең бөтен күңелен салган, җылылыгын биргән, һәм ул аны безнең үзебезнең милли тормышка яраклаштырылган. Безнең татар театры тамашачысының күңелен кузгата торган итеп яза алган һәм әле ул бит аларның сәхнәгә куючысы да. Менә Хан кызы турандык инде ул борынгы итальян драматургы Карло Гоцци дибез инде әйме, шуннан кергән әсәр дибез. Әмма ләкин ул бит барыбер төп нигезе белән борынгы шәрык әкиятләренә нигезләнеп эшләнгән әсәр. Әлбәттә, аны Тинчурин инде үзенчә эшләгән, үзенчә ничек дип әйтик инде, чын татарча әсәр
килеп чыккан дип әйтергә кирәк. Икенче турында әйтсәк тә, Зәңгәр паласны ул инде Любовь столица дигән рус драматургының әсәренә ияреп язылган әйбер улаймы, шулай ук нәкъ шул ук сүзләрне әйтә алабыз. Ул да безнең татар тамашачысы өчен җайлаштырылган, яраклаштырылган гына түгел, ул гомумән Тинчуринның яңа бер иҗат дөньясы байытылган яңа бер әсәр. Аннары тагын бер әсәр турында әйтеп узасым килә, ул бу китапка кермәде. Нәкъ менә сез әйткән кебек, бу китап басылып чыкканнан соң безгә дә менә шушы ук Рабит агадан милли китапханәгә килеп кергән кулъязмалар арасыннан килеп чыккан бер әсәр дип әйтик, драма әсәре, ул Кәрим Тинчуринның Шит илләрдә дигән пьесасы, әйме? Шит илләрдә дигән пьесасы, ул чех драматургы Карл Чапик дигән кешенең Рур дигән пьесасына ияреп язган рус язучысы Алексей Толстой. Әйме? Инде 24 елда Алексей Толстой пьесасын язаймы, һәм 25 елда ук инде бик зур вакытта узмый дигән кебек инде Кәрим Тинчурин менә шушы Шит илләрдә дигән пьесасын яза. Ул шулай ук бу әсәргә, бу инде беләсезме, роботлар, машиналар бик киң күләмдә уйлап табылып, аларның акрынлап кешелек дөньясын кысырыклауы турында, менә роботларның ничек дип әйтгәндә, кешедән өстенлек алу куркынышы турындагы менә шушындай әсәр дип әйтәсем килә. Шулай алганда инде татар персонажларын да кертеп җибәрәйме, бик күңелле генә әйттереп, нәкъ менә шушы Тинчурин стилендә, Тинчурин өслубендә ул аларны, ул әсәрләрне турыдан-туры тәрҗемә ит дип атарга һич кенә дә ярамый. Яхшы, зур рәхмәт, менә тулы эчтәлекле җавап. Безгә биргән сораулар Тәхилләр бүгенге туры эфирны карыйлардыр. Менә җавап та бирдегез инде. Зур рәхмәт. Әгәр дә тагы да киңрәк җавап аласылары килсә һәм бу әсәрләр белән хан кызы турындык Зәңгәр паласында менә бу калын китапта бар, менә бу Шит илләрдә дигән әле ул моңарчы бер җирдә басылмаган әсәр иде. 2015 елда Татарстан Республикасы Милли китапханәсе үзенең татар археографиясе дигән сериясендә, археография ул теге әвәлге борынгы кулъязмаларны өйрәнү, һәм аларны хәзерге көн укучысына җиткерү дигән максатны күздә тота торган бер фән инде ул, әйме? Менә шу татар археографиясе дигән фәнни тикшеренү эшчәнлегендә менә шу Шит илләрдә дигән китап чыкты. Менә ул пьесаны алып укый алалар, таныша алалар. Аның анда русча резюмасы да бирелгән, әйме? Аңлатмалары да бар. Менә шуның белән файдалана алалар. Һәм инде мин форсаттан файдаланып тагын берсен әйтәсем килә. Безгә берничә, бер генә пьесаның түгел, берничә пьесаның кулъязмалары килеп керде Рабит Батулладан. Менә Кара күз дигән драма әсәре һәм Нәни абый дигән. Кара күзне инде халыкка таныш булмаган, Кара күзне инде Минзәлә театры куйды, күрсәтте, ләкин ул узак бармады, репертуар узак булмады ул. Тинчурин иҗатының менә шушы киң җәмәгатьчелеккә бик үк билгеле булмаган җимешләре белән дә танышучылар, танышырга теләүчеләр булырга мөмкин. Алар бу китапларны Татарстан Республикасы Милли китапханәсенә килеп алалар, файдалана алалар, карый алалар, укый алалар, ләззәтләнә алалар. Зур рәхмәт. Яңа иң фәнни мәгълүмат өстәлә дигән сүз. Һәм инде менә килгән тамашачыларга инде әйтәсе килә, Рабит ага Батулланың архивыннан килеп кергән Зәңгәр палас та безнең музеебездә саклана. Шулай бит, шулай ук хан кызы да, һәм инде тагы бер сөендергәне төп нөсхә, оригинал дип инде Казан сөлгесе үз куллары белән язылган безнең музеебезгә эләкте. Бик зур рәхмәт. Тамашачыларыбыз бәхәсез yetkән. Шулай, менә беренче сорауга инде безнең сәнгать әһелләре кызыксынган сорауга җавап бирдегез, һәм тагын бер сорау бар. Менә Кәрим Тинчурин заман театры турында үз фикерен җиткергән мәкаләләр бар микән бүгенге көндә? Сезнең кулга очрады микән? Китапханәдә саклана микән? Шулар турында да сөйләп китсәгез иде. Түгел генә нәрсәләрдер әйтә алмам, нәрсәләр турында язган дип инде ансы фән белгечләре, диге драматургия белгечләренең
Эше дисезме? Эше дип әйтәсем килә, эше дә, хокукы да дигән шикелле. Менә шушы китапка кергән берничә мәкаләне генә әйтеп узасым килә. Тинчурин газетлардамы, журналлардамы ниндидер мәкаләләр белән чыгыш ясаган вакытта һәм алай гына да түгел, халык алдында да чыгыш ясаган вакытта һәрвакыт татар театрының тарихында яктыртырга тырышкан, шул замандагы, менә үз заманындагы проблемаларында, уңышларында яктырткан һәм киләчәккә дә күз атып кайбер фикерләрен әйтә торган булган. Менә татар театрының 20 еллык бәйрәме уңае белән дигән басылган мәкаләсеннән һәм тагын берничә мәкаләсеннән кайбер сүзләрне генә әйтеп узасым килә минем. Менә бер шушы 20 еллык татар театрының 20 еллык бәйрәме уңае белән язган мәкаләсендә булай дип әйтә: театр җәмәгатьне, киң массаны оештыручы бер элемент. Димәк, күпчелек өчен кирәк нәрсә. Шуңар күрә ул яшәде һәм яшәячәк. Искиткеч фикерләр. Искиткеч фикерләр. Әлбәттә, ул безнең юл дигән журналның, ул Казан утларының илгәресе инде, ул безнең юл журналы 26 елгы 1-2 соннарында басылып чыккан мәкалә ул. Менә хәзер шуннан тагын берничә генә фикерне әйтеп узасым килә. Без, реалистлар, театрны тормыш көзгесе дибез. Менә шул көзгедән үткәнне, хәзергене һәм киләчәкне дөрес итеп күрсәтә торган чын театрны җәмәгатьчелеккә якынлаштыру турысында гыйльми нигезләргә таянып эшләү вакыты җитте ди. Димәк, драматургия теге театр белән генә чикләнеп калырга тиеш түгел, ул драматургия белгечләре белән дә, менә сәхнә белән, театр эше белән бәйле булган нинди һөнәрләрме, юнәлешләрме, нәрсәләр бар, фәнни юнәлешләрме алар, гамәли юнәлешләрме алар, сценографиямы, башкасымы, һәрберсе дә менә шушы тиешле фәнни югарылыкта булырга тиеш. Чөнки менә дигән фикерләр. Чын театрны киң җәмәгатьчелеккә тагын да ныграк якынлаштыру өчен ди ул гыйльми нигезләргә таянырга кирәк ди. Ул театр үз генә аерым гына, мөстәкыйль генә аерым гына бер оешма булып яшәргә тиеш түгел. Менә сез дә бүген мине чакырдыгыз бит әле, Менә шушындый тандем. Менә шушындый теге гыйльми буламы ул, сәнгатьнең башка төрләреме, китапханәчеләр беләнме, музейчылар беләнме кулга кул тотып эшләгәндә генә. Сез үзегез дә битендә турыдан-туры теге театр эшендә түгел, әмма ләкин сез шушы театрның музее аркылы киң җәмәгатьчелекне шушы сәнгатькә җәлеп итүче фидакар затларның берсе. Тагын берничә генә сүзне әйтәсем килә. Бүген эшләргә тиешле эшләрне иртәгә калдыру татар театрының киләчәге өчен уңайсызлыклар гына түгел, хәтта куркынычлы булу ихтималы да бик якын ди. Чын мәгънәсе белән татар хезмәт ияләренә файдалы булу өчен татар театры бик күп нәрсәләргә мохтаҗ әле ди. Димәк, театрның бүтән проблемалары да хәл ителеп беткән дигән сүз түгел. Анда шулай ук кадрлар мәсьәләсе дәйме, биналар мәсьәләсе дәйме, бүгенге көндә менә тамашачыны, яшьләрне җәлеп итү мәсьәләләре дә театрның проблемалары электә булган, хәзерге дә бар дигән сүз инде ул. Рәхмәт. Безнең вакыт шул кадәр тиз бара, шулай бит шундый тирән фикерләр. Зур рәхмәт. Әйтәм, Тинчурин бу сөйләштек тә мондый мәкаләләр берәү генә түгел, алар менә шушы китапта бар. Татар театрының киләчәге турында да Тинчурин бик тирән фикерләр белән аңлап белеп эш иткән. Яхшы, зур рәхмәт. Менә нәрсә әйтәсе килә, туганнары, китапта бит инде туганнары турында да мәгълүмат бар, шулай бит. Туганнары белән якыннан аралаштыгызмы, я булмаса телефоннанмы, нинди аралашу барды һәм алар турында да фикерләрне кайдан алдыгыз? Без бу китапны эшләгән вакытта без шуны сиздек. Казанда Тинчуриннарның туганнары белән элемтәләр үзелгән иде дип әйтик. Шактый катлаулылыклар аша узып танышырга, табышырга туры килде безгә. Дөрес, кемнәрдер юнәлеш бирделәр, кайчандыр Казанга килеп тә киткәннәре булган инде, элегрәк заманда, ләкин барыбер менә ул заманда элемтәләр үзелебрәк киткән иде. Без инде бигрәк тә менә шушы Тинчуринның туганы
Захидулла абзыйның балалары әйме Фәрит Захидулла Бүгінгі күнде Ростов шәһәрендә яши шулай бит. иң бер Ростов шәһәрендә яши, Ростов-на-Дону шәһәрендә яши. Аның белән иң беренче чиратта элемтәгә кердек әйме. Ул безгә бик күп мәгълүматлар бирде һәм башка туганнарында мәгълүматларны җыеп, менә монда Тинчуриннар нәсел-нәсәбе турында кайбер мәгълүматлар дигән зур булмаган 3-4 битле генә сәхифә өстәдек әйме. Без аны рус телендә дә, татар телендә дә бирдек һәм без анда үзебез тапкан, менә алар безгә хәбәр иткән туганнарының, нәсел-нәсәптәге кешеләрнең исем фамилияләрен күбесен кертергә тырыштык. Аннан шулай ук мәгълүмат алырга була һәм менә әйткәнемчә Фәрит абый инде ул хәзер Казанда. Менә Фәрит абый сирәк кунак түгел. Сирәк кунак түгел. Шундый фестиваль вакытында, бюст ачылу вакытында да килде, фестивальләргә дә килә ул безнең бу инде шәһәрдә 4нче тапкыр булды. Сәламәтлек турында ул ешрак килде. Менә карыйга шулай чагыштырып, ниндидер шалымнар бар бит Кәрим, шашлык шалымнар, шундый затлы гәүдәле Фәрит абый. Һәм алга таба туганнарында Казан шәһәренә җәлеп итәргә, сезнең театрга итәргә элемтәләрне. Һәм менә Фәрит ага безгә почта аша шушындый китап җибәрде. Туганнары шушы Ростов шәһәрендә бит инде врачлар гаиләсе, табиблар гаиләсе. Менә Тинчурин Шамил Арифулович, ул үзенең 80 яшьлеген нәҗит алмаган, үлеп киткән, ләкин аларга багышлап менә китап чыгарылган. Аның уллары да Руслан, Ринат зур табиблар бүгенге көндә. Кыскача әйткәндә, данлыклы нәсел. Без алар белән араны эзмибез, тыгыз мөнәсәбәттә һәм без Санкт-Петербург инде шәһәрендә гастрольләрдә булдык 2012 елда. Анда шулай без Сания Тинчурина белән якыннан таныштык. Менә үз куллары белән язган сүзләр инде монда безгә изге теләкләр теләгән. Һәм тагын бик куандыргыч хәлләр. Әле тагын сез белми торганы бардыр бәлки. Менә быелгысы апрель айында безгә Мәскәү шәһәреннән Кәрим Тинчурин туганнары килде. Менә музейда төшкән истәлекле фото рәсем. Бу Галия ханым туганы, Мәскәүдә яшиләр. Галия Тинчурина булып йөри. Һәм аның ире Наил абый, уллары Камил, кызлары Фәридә. Шул кадәр матур зыялы татар гаиләсе, үз балаларында дини белем биреп, матур татар халкының гырыф-гадәтләре белән тәрбия искиткеч танышу булды. Без алар белән бик озак менә Кәрим Тинчурин җатына тормыш юлына багышланган истәлекле әңгәмәләр уздырдык. Театр белән таныштык һәм алар тагын килергә безгә теләкләрен белдерделәр һәм алар белән дә телефоннардан сөйләшеп, яңалыкларны әйтеп, барсында бүгенге көндә аралашып, сөйләшеп торабыз. Бик куанычлы. Инде вакыт бара. Әйдәгез, шушы китапта Кәрим Тинчуринга багышланган мәзәкләр бар. Шуларның бер-икесен генә. Мәзәкләрне тиз генә таба алырбыз микән? Таба алмасагыз, бәлки ул язган шигырьне укырсыз. Әйдәгез. Менә әйттем бит инде, менә бу теге турдан-туры тәрҗемә түгел, ияреп язылган әсәрләре дибеме. Аларда да бит ул шигъри текстлар белән бара бит. Мәсәлән, Хан кызы турандык, Зәңгәр палас әйме шигъри текст белән бара. Тинчурин үзе дә шигърияткә карата битараф кеше булмаган. Аның менә безгә архивы белән килеп кергән кулъязмалар арасында да шигырьләр бар берничә. Әле аларның теге эшкәртеләсе бар, тәртипкә китереләсе. Менә бу китапка кергән Алып батыр дигән шигыреннән кыска гына үзекне укып узасы килә. Алып батыр. Аны безгә гарәп графикасыннан безнең китапханәдәге менә бу китапларында төзегән Раиф Мәрдәнов күчергән иде. Шиксез киң даланың уртасыннан, кыйгачланып сузылган тар сукмактан алып батыр аргамакта очагына, сөйгән яры алка иркә кочагына. Күрәсез инде камил рифма төгәллеге һәм тирән матур мәгънә салынган. Алып батыр моңлы егет, ирекле егет, кайтып килә халык душманы явын җиңеп, талпынып, кынай талпынып көйли сугыш киен. Ил азатлыгы алка иркәсенең сөюен, тик аргамагы аңлый аның хәлен. Баш уйнатып, дулкынлатып куер ялын. Көмеш ияр, алтын кылыч, алмазлы ук, атлас камзул, сура чалбар, кама бүрек,
көнгә каршы ут шикелле яна иде. Ирекле егет сугышлардан кайта иде. Яхшы. Менә- Кемгә багышлы Кариев үлгәненә бер ел тулу булган. мөнәсәбәтилә кичә Булырга алдыннан менә тиеш була, шушы шигырьне махсус иҗат итә Кәрим Тинчурин. Кариев турында сүз чыкты инде. Менә 2 йылдыз Кәрим Тинчурин һәм Салих Сәйдәшев шулай бит 2 йылдыз. Алар тормышта да, иҗатта да бик якын дуслар булалар. Хәтта 1922 елдан 1932 елга тикле алар бер йортта яшиләр. Шулай бит күршеләр булып яшиләр. Һәм Заһидә ханымның истәлекләреннән шундый менә шундый матур истәлекләр килә. Безгә еш керә иде Салих Сәйдәшев. Һәм ул керсә инде рояль тавышы килсә, әлбәттә анда Кәрим Салих Сәйдәшев уйный. Чайковскийның Алар вальсы. бергәләшеп велосипед белән сәяхәткә дә чыгып китә торган булганнар. Шундый зурлык һәм ул инде менә 2 иҗади 2 йылдызның бийеклегенә зур бәя бирә Заһидә ханым. Бу чынлап та шулай. Бу 2 йылдызны аерга мөмкин түгел. Алар бер-берсен тулыландырган иҗат ягыннан да иҗат ягыннан бер-берсен тулыландырган зур бийек әсәрләр тудырган 2 шәхес. Һәм менә шунысы сөенечле, безнең менә шимбә көнне 17 октябрь көнне сәгать 12-дә Салих Сәйдәшев иҗатына багышланган татар классик музыкасы җәүһәрләре дигән концерт булачак. Ул безнең һәр даим булып торачак. Менә шундый зур эшләр бара безнең театрыбызда. Сез дә килегез. Һәм инде менә минем инде әйтеп бетерәсе фикерем, бу китапта да сезнең диск бар. Шулай бит аларның зур иҗат җимеше шул дискта да бирелгән. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде бүгенге очрашуны Кыска гына бер фикерем калды. Менә китапханәне телгә алдык, китапларны телгә алдык. Әйме менә бу китапны мин сезгә бүләк итеп калдырам әйме. Сезнең дә менә бу киң күләм игелекле эшләрегезне күреп сөендем әйме. Әле Тинчуринның иҗади мирасы, менә бу гомумән мирасына кагылышлы әйберләр, документлар без телгә алган оешмаларда гына түгел, шул Галиәсгар Камал исемендәге театрның да музеенда бик кадерләп саклана әйме. Анда аның шәхси әйберләре дә бар, аларда саклана. Музейларда да бар, әле башка музейларда да әйме. Әйберләрнең кайда нәрсә бар икәнен барлап, аларда да кадерләп саклансын иде, әйме. Ниндидер бәлки бер каталогынмы, менә шушындай әйберендә нәшр итеп, ул әйберләрне аерым бер туплам китап булып дисез инде. нәшр итәсе. Чынлап та без инде тик ятмыйбыз. Шул саклаучылар барысына да бик зур рәхмәт. Менә мондый белешмәдә кысымның да таныш инде шулай бит. Без инде барлык республикабызның театрларында, Россия күләмендә, хәтта чит илләрдә куелган спектакльләрендә керттек. Менә монда барысы да бар. Алга таба инде бу китап икенче белешмә булып дөнья күрер. Куелган әсәрләре әлбәттә менә шулай җыелып барыр. Һәм башка архив материаллары да, истәлекләр дә, кулга алынган документлары да әле безнең алда китап булып халыкка чыгар дигән өметтә, эшләнер дигән өметтә калабыз. Бу мине бик куандырды. Димәк, Тинчуринның исеме онытылмаячак, яшәячәк дигән зур ышаныч тудырды минем күңелдә. Зур рәхмәт шундый ихлас сүзләрегез өчен һәм эчтәлекле әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Һәм мин инде шулай ук сезгә, сез миңа бүләк бирдегез, шулай ук мин дә инде театрыбыздан кечкенә генә бүләк бирәсе килә, рәхим итеп алыгыз. Һәм бүгенге шушындый матур очрашуны зур югарлыкта төгәллисе килә. Без кабызган утлар сүнмәс алар, хәтәр җилләрдә без кабызган утлар якты янар хезмәт илендә безнең театрларда дип бетерәсе килә. Рәхмәт. Шулай булсын.